Татмедиа бинасында урнашкан әдәби кафеда шагыйрә Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Саҗидә Сөләйманова премиясе лауреаты Шәмсия Җиһангированың «Мәхәббәт ничәү була» дип исемләнгән кесә китабы тәкъдим ителде. Яңа басма белән Ләлә Зайнуллин да танышып кайтты. Кисә китабы чыгару бүгенге көндә чын мәгънәсендә бик отышлы проект. Иң мөһиме, әлеге китаплар халык тарафыннан яратып укыла. Безнең өчен Шәмсия апаның әсәрләрен бастыру зур горурлык. Без нигездә башка китапларга күбрәк нидер бурыч куйсак, яңа авторларны эзләүгә. Бу ел инде киресенчә менә бөтен халык тарафыннан яратылган язучыга игътибар бирдек. Кисә китаплары чыга башлагач, укучылар Шәмсия Җиһангирова әсәрләрен әлеге форматта чыгаруны күптән көткән. Китапта авторның соңгы елларда иҗат иткән чәчмә әсәрләре тупланган. Мәхәббәт ничә була хикәясендә классташларның 40 елдан соң очрашып, үзләренең мәхәббәт тарихы бәян ителә. Әсәр гыйбрәтле дә, фаҗигале дә. Бетеп барган авылның соңгы музыканнары кебек тоелдылар миңа теге. Bir эпоханың гомум җыелган bir портреты шикелле менә шул өлкәннәрнең яшәү рәвешләре авылда, аның әнисе турында да баранда. Карчыклар туры сызык белән генә сөйләшмиләр, шалтырап торган сүзләр белән генә, аның мамыклы сүзләре. Шул вакытта ягымлы да, шул вакытта киная да бар аларда, суктыру да. Әллә нинди образлар белән чагыштырулар да килеп керә. Ул бүген уйлап тапмыяларны, бит. Алар аның булган, табигый менә Марсендер әйтәйем ул. Ул карчыкларның сөйләшен монда, авыл халкының сөйләмәме. Шәмсия аларны күреп үскәнгә күрә. Ул менә алып бара белә, аны беренче җимнәсенә тотынасың да, кай вакытта бит кешене туктап каласың, укый алмыйсың. Аны алып барасың, нәрсә булыр икән дисең. Аннары аның сөйләм теле шундый матур. Шәмсия Җиһангированың беренче проза әсәрләре җыентыгы Казан утлары журналы ярдәме белән әзерләнә. Бу китап исә безнең кесә сериясенең бер бизәге дип әйтергә мөмкин. Чөнки чыннан да Шәмсия апаның менә бүгендә презентацияда инде кат-кат әйттеләр. Үзенә генә хас шундый камил, матур, шундый табигый теле әсәрләренә хас. Шулай ук аның геройлары да шундый. Ул әсәрләрне укыгач, ничектер тормышка да мәхәббәт уяна, кешеләргә дә мәхәббәт уяна. Ниндидер бер кешеләрдә тормышка, яшәүгә икенче төрле караш барлыкка килә. Татар әдәбиятында Шәмсия Җиһангирова шагыйрә буларак танылган. Чынлыкта ул прозаик икәнен дә раслады. Мине шагыйрә буларак танысалар да, мин әле прозаикта, минем шактый гына әйберләрем бер җирдә дә чыкмаган килеш ятып тора. Менә шуны сандыгымны кузгатып, Казан утлары мине тиргизеп, бар бит сез прозада язарга тиеш дип, аларның көче белән, аларның киңәше белән минем менә шушындый кисә китабы чыкты. Авторның китапта урын алган язмалары халкыбызның күңел җәүһәрләрен кушып чиккән бизәкләре кебек. Геройлары үзенә тартып китерә дә, укучы күңелендә уелып кала. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.